Гүлстан провинциясы Рөстәм Миңнехановны баллы тәм-томнар белән каршы алалар. Шунда ук эшлекле сөйләшүләр башлана. Төп мәсьәлә ике як эчендә уңайлы транспорт логистикасы, ягъни товар ташу өчен яңа юллар табу. Татарстан товарларын башка илләргә Иран аша транзит белән җибәреп булыр иде, ди Гүлстан провинциясы губернаторы Али Мөхәммәд Занганы. Һинд океаны аша коридор булдыру буенча эш баруын әйтә. Вся наша работа, она организована благодаря нашему руководителю, президенту Иранской Республики и президенту Российской Федерации. Сегодня идет активная работа, и, конечно же, вот такие регионы, как Гулистан и Республика Татарстан, должны быть примерами для других регионов, как эта работа будет организована. Казанда Иранның генераль консуллыгы эшли, ике ил хөкүмәтләре арасында сәүдә хезмәттәшлеге турында меморандум имзаланган. Быел элемтәләр тагын да ныгый. Гөлстан Татарстан түгәрәк өстәле барышында провинциядагы эшлекле даирә вәкилләре катнашты. Рөстәм Миңнеханов нефть химиясе һәм машина төзелеше тармагында хезмәттәшлекне арттыру мәсьәләләренә аерым тукталды. Российский рынок нуждается в тех товарах, услугах, которые есть в Иране. Иран нуждается в той продукции, которая производится в России. И, конечно же, торгово-промышленные палаты должны более активно работать не только по товароперемещению, экспорт-импорт, а созданию производств российских в Иране, иранских в России. Я имею в виду Татарстан как входные ворота на российский рынок. Губернатор Али Мөхәммәд Занганы белән очрашуда авыл хуҗалыгы продукциясе аерым алганда хәләл товарлар алмашу турында сүз бара. Уртак заводлар җитештерү урыннары булдыру кирәклеген ассызыклый Рөстәм Миңнеханов. Мәгариф һәм фән тармагында хезмәттәшлек турында да сүз барды. Бүген Татарстанның һәм Иранның берничә вуз арасында килешүләр бар. Республикада Ираннан 750 студент укый. Иранны өйрәнү үзәге эшли. IT тармакта хезмәттәшлекнең дә киләчәге өметле. IT-специалисты, они могут находиться у вас здесь, в Гулистане, и спокойно работать с нашими вместе. Поэтому нам вот этот блок цифровизации, IT, тоже надо включить в программу наших контактов. Вы правильно сказали, что мы должны упростить и визовый режим. Нам очень важна организация прямых авиасообщений. Это и для бизнеса, это и для туризма. Сөйләшүләр буенча беркетмә имзаланды. Сәфәр дәвамында Татарстан делегациясе тагын берничә провинциядә булачак. Гөлназ Сайфетдинова, Марат Хосаинов, Яңа Гасыр каналы.